Иске татар бистәсенең Зәйни Солтан урамы 12 адресы буенча эклектика стилендәге ике катлы кирпеч йортны 19 гасырның азагында беренче гильдия сәүдәгәр Салих Гобәйдуллин төзетә. Йортның тагын бер кыйммәтле тарихы бар. Биредә тарихчы, язучы Газиз Гобәйдуллин туган. Салих Гобәйдуллинның әтисе Сабит Казан өязе Югары Пашалым, хәзерге Арча районы авылының хәлле крестьян гаиләсендә туа. Казанда ул карета остасы була, соңрак сәүдә эшенә кереп китә. Булдыклы егетне күреп алган сәүдәгәр Галикеев аны үзенең кызы Шәмсинисага әйләндерә. Уллары Салих туа. Үткән зиһенле Салих Гобәйдуллин әтисе эшен дәвам итеп кенә калмый, армиягә шинель тукмасы җитештереп, казна заказын үтәгән өчен медаль белән бүләкләнә. Казан бае Айтугановның кызына әйләнә, текстиль фабрикасы хуҗасы, берничә табыш йортына ия хәйрияче булып җитешә. Шунысы кызык, мануфактурчы Салих байның балалары берсе дә сәүдә эшенә тартылмый. Аның олы улы Газиз Гобәйдуллин безгә беренче профессиональ татар тарихчысы, беренче татар профессоры, тюрколог, күп санлы фәнни хезмәтләр авторы буларак билгеле. Октябрь революциясеннән соң Гобәйдуллиннарның милке дәүләт кулына күчә. Салих бай үзе 1935 елда Махачкалада үлә, ә улы Газиз Гобәйдуллин 1938 елда буржуаз милләтчелектә гаепләнеп атып үтерелә. Совет власти елларында бу йортта күп еллар милиция пункты урнаша. Хәзер биредә кунакханә эшли. Йортның диварына танылган тарихчы һәм язучы Газиз Гобәйдуллин туган дигән элмә такта урнаштырылган. Йорт төбәк күләмендә әһәмияткә ия мәдәни мирас объекты исәпләнә.